lazım. Birden bir ot kazanmagan jırşısı Elsiye Badettinova. Sen Мәскәүдән иң затлы концертлар залының берсендә чыгыш ясаячаксың дигән булсалар, мин ышанмаган булыр идем Мәскәү. Аллаһның рәхмәте яусын сезгә, кайнар итеп каршы алганыгыз өчен. Мин шундый нык тулкынланам берсәгез, чөнки минем сезгә әйтер яңалыгым бар. Әле генә билгеле булды. Мин Алла бuyurган булса, хәзер менә Хариса белән Рәсима ханым белән сөйләштек тә, заманча белән концертларны оештыручы зур гына компания, үзегез беләсез име, 14 май көнне Аллага тапшырып киләм мин Мәскәүгә. Мин шундый тулкынланам булсагыз, дөрес әйттемме? Хәзер була. Әле президент шалтыратамы соң инде киләм дип. Моментальный иттереп. Менә миңа әйе добро диләр, инде хәзер тамашачыларым да рөхсәте белән прямо хәзер менә 5 секундтан барлык билетлар да сатыла чыгачак. Мәскәү 14 май көнне Алла бuyurган булса, очрашканчыга кадәр кадерләрем. Хәзер булай, безнең әтинең бик яратып әйтә торган бер сүзе бар иде, кызым. Җыелган, бәйрәм иткән, шулай бәйрәм итәргә кирәк. Икенче көнне йокыдан торып, көзгегә карагач, чак кына стыдно да булырга тиеш диләр. Менә шундый иттереп рәхәтләндереп җырлыйбыз хәзер чираттагы җырны. Менә иртәгә искә төшереп сөйләрлек булсын.
Мәскәүгә концерт белән баралар да, менә шулай алга чыгалар да, сызгыралар, бийләр, кычкыралар малай. Дип менә сез үзегезне сәхнәдән басып күрсәгез, кадрләрем. Менә бөтенегездә бер организм кебек җырларга тутырасыз, менә шулай менә мурашкалар китә торган була шул. Менә була бит әле рәхәт. Ә менә була прямо менә рәхәт. Başkançılar kader-kaderlerim. Allah'ın rahmet eylesin. İlsiye Badrettinova, Şın Kovak Jırtısı. Artistik iş alkışlar bilen İlsiye Badrettinova.